Республикабызның яңа юл бистәсе чагыштырмача яңа микрорайон. Тик шулай булуга карамастан инде ул тулы бер шәһәрчекне хәтерләтә. Биредә яшәүчеләргә ут, газ, су белән бергә сәүдә нокталары да, сәламәтлек пунктлары, мәдәният йортлары да кирәк. Районда республика һәм федераль программалар хисабына күп төрле эшләр алып барыла. Социаль объектлар төзелә, ремонт эшләре башкарыла, юллар булдырыла. Яңа юл микрорайонының Шалтугай урамында да республика программасы буенча күп функцияле үзәк төзелә. Һәм инде ул тәмамлану алдында дияргә дә була. Шушы көннәрдә район башлыгы Марсель Шайдуллин әлеге эшнең барышы белән танышып, төзүчеләр белән аралашты. Республика программасы нигезендә шундый многофункциональный центр төзелеп килә. Монда инде менә соңгы эшләре калып бара. Хәзер инде монда благоустройство эшләре һәм инде ички ягында шушы штукатурка эшләре биткән. Хәзер инде отопление биреп, мебельләрен алып кайтып, biz инде 31 декабрьгә хәтле ачарга планлаштырабыз. Монда подрядчик безнең Азнакай ПМКсы эшли, эшне алып бара. 20 миллион акча бирелде шушы программа буенча. Һәм инде күреп торасыз, менә соңгы эшләр калып бара. Монда әле коймаларын куеп, спорт площадкалар, әле балалар өчен майданчыкларны урнаштырасы бар, мебельне алып кайтып бетерәсе бар. Һәм инде бергәләп, менә министрлык вәкилләре белән, министрыбыз белән бергәләп, шушы многофункциональный центрны ачырбыз дип ышанып калабыз. Безнең инде срок шул 1 декабрьгә хәтле без аны ачарга тиеш. Бик зур рәхмәт үзебезнең президентыбызга, Руслан Нургалиевич Миңнехановка, шундый программа булганга, һәм инде безнең Азнакай районынан кергәнгә, монда инде безнең шулай библиотека да була, монда безнең ФАП та булачак, ТОС җитәкчесенең дә урыны була, һәм инде шунда зал була, монда инде концертлар, мероприятиялар үткәреп була, һәм инде төрле очрашулар үткәреп була. Шушы яңа елга шундый яхшы яңа юл халкына яңа бүләк була. Район башлыгы билгеләп үткәнчә 200 урынлык тамаша залы үзенең фельдшер-акушерлык пункты белән 412 квадрат метрга исәпләнгән үзәк декабрь аенда кулланылышка тапшырылып, яңа юл микрорайонында яшәүчеләрне үзенең уңайлылыгы белән сөендерер. Здравствуйте, уважаемые жители Азнакаевского района и города Азнакаева. Федеральная налоговая служба направила налоговое уведомление на уплату имущественных налогов за 2019 год. Какие налоги оплачивают физические лица? Это земельный налог, налог на имущество, транспортный налог, налог на доходы физических лиц. В каких случаях налоговые уведомления могли быть не получены? Это когда физическое лицо имеет полную льготу по налогам. Также, если сумма налога составляет менее 100 рублей. Пользователи личного кабинета Федеральной налоговой службы получили налоговое уведомление только электронно, если не направили документ для получения налоговых уведомлений на бумажном носителе. Поэтому, кто не получил налоговое уведомление на уплату налогов, прошу обращаться в территориальный участок Федеральной налоговой службы, который находится по адресу город Азнакаево, улица Валиханова, 10. Режим работы участка с 9 часов до 18 часов, без обеда. Также пользователи личного кабинета должны отправить обращение через личный кабинет. После 1 декабря, если налоги не оплачены, налоговый орган отправит требования на уплату налогов. Если же и требования будут не выполнены, документы будут переданы для взыскания налогов в судебном порядке. Дальше уже будет работать судебные приставы. Поэтому еще раз призываю оплатить налоги своевременно. Наши налоги идут на добрые дела. Спасибо за внимание.
Бәйрәмнәр булсын мүбәрәк, табыннар булсын түгәрәк. Бүгенгедәй бәйрәмнәрне гел каршылыйк бергәләп. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң изге теләкләрне бүгендә матур җырга төреп, үзләренең күркәм бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлларбыз. Иң беренче тәбрикләү хаты үзенең матур бәйрәмен, туган көнен билгеләп үтүче Исмәгилова Лиана Марс кызы хөрмәтенә юлланыр. Туган көнең котлы булсын, кояш сиңа елмайсын, һәр туачак кояшлы көн сиңа бары шиксез бәхет яудырсын. 17 ноябрь көнне безнең иң кадерле кешебез, туганыбыз Исмәгилова Лиана Марс кызының туган көне. Кадерлебез, без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең, 45 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы туганыбыз. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Шулай ук 14 ноябрь көнне әбиебез Гизетдинова Гатия Фәтхетдин кызына да 90 яшь тулды. Сине олы җанлыклы, һәр вакыт безгә барыбызга да йөрәгеңдә урын таба торган, үзеңнең киңәшләрең белән безне яшәргә өйрәтүче иң кадерле кешебез буларак хөрмәт итәбез һәм яратабыз, газиз кешебез. Үзеңнең кылган изгелекләрең үзеңә йөзе белән әйләнеп кайтсын иде. Туган көнең 90 яшең котлы булсын. Гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел. Моңайма еллар үтә дип. Елмай син, бәхетле бул, котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Гамле еллар, ямьле көннәр телибез чын йөрәктән, һич кичекми чынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Син яратып, хөрмәт итеп тормыш иптәшең Нияз, кызларың Илина, Мәликә, киявең Раил, әтиең Марс, әбиең Гатия, иң якын туганнарың диелде әлегә матур тәбрикләү хатында. Чыннан да иң изге теләкләр белән юлланган котлау сүзләренә без дә кушылып, юбилейларын, туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә бары тик иң изге теләктә калабыз. Бәйрәмнәрегез котлы булсын, тормышыгыз бүгенгедәй тулы, түгәрәк булсын. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең еллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем.
Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгем. Туған күніңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгем. Күңеліңдә һәр шак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгем. Туган көнеңә, шушы жырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгем. Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлын, шуны тілей бүгін йөрәгем. Алдағы құтлауыбыз Захирабый Файзуллинға юлланыр. 65 яшміне ул, тырыш әйдә, 100-ге җитәргә. Язсын, 100-ге җитеп шатлык белән бергә гомер итәргә. Бакалы районы Куштирәк авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Азнакайда гомер итүче. Безнең өчен бик тә кадерле булган сөекле кешебез, тормыш иптәшем, әтиебез Файзуллин Захир Рашат улына 18 ноябрьдә 65 яшь тула. Әти, без бу дөньяда синең барлыгың белән шиксез бәхетлебез. Юбилейың көнендә нинди генә изге теләкләребезне юллап котласак та аз булыр кебек. Син безнең өчен һәр яклапта үрнәк. Әни өчен кайгыртучан тормыш юлдашы булсаң, без балаларың өчен ныклы таяныч, оныкларың өчен сөекле бабай да бит син. Алга табада шулай гаиләбезнең күрке, күңел кояшыбыз булып, әни белән тигезлектә безне сөендереп яшәргә насыйп булсын сезгә. Сиңа ныклы, сәламәтлек, куанычлы озын гомер, эшеңдә уңышлар теләп калабыз. 65-ң тулса тулсын, йөрәк утың сүнмәсен, 18-дәге шикелле тынғы белми дөрләсен. Күңелеңнән якты кояш назы, бәхет нуры һич тә китмәсен. Шат елмаеп каршы ал син гомереңнең һәрбер иртәсен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың һәм оныкларың. Шушы котлау сүзләренә кушып, Ахмедзянова Альбина Альберт кызын һәм Давыдкина Илгина Рәфис кызын да туган көннәре белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Аларга ныклы, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Киләчәкләре җыр кебек матур, кояш кебек якты, туачак таңнары һәр вакыт нурлы булсын. Гел бүгенгедәй елмаеп, кешеләргә ярдәм итеп, сөенеп яшәгез дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле Захир абыйны чын күңелдән без дә 65 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез һәм ныклы саулык, сәламәтлектә якыннарын алга табада сөендереп кенә яшәвен телибез. Üç günlük bu dünya gümrünü kim bile, elle kupma elle ezmedir. Günde bir gün ötüp turgan günler birgelikten gene yemleder. Şehir ışıkları bir kubeyde dinmeyiz,
Гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күпме кышлар очты күзләренә дә, күпме кышлар кайтты язлары. Күпме күрдек аның, күрдек җәйләренә дә, кышларында яуган карларын. Җыйрышыклар бик күбәйде димәгез, күзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Авырлыгы авыр тыйылмаган, шатлыклары арткан бермә-бер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәл шулай бергә гел. Җыйрышыклар бик күбәйде димәгез, күзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Яшьлек димик яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары уныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыйрышыклар бик күбәйде димәгез, күзгеләргә карамасаң күренми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Күңел 17-дә, йөрәк 18-дә, гомер үткәнлеге сизелми. Гомер үткәнлеге сизелми. Гомер үткәнлеге сизелми. Алдагы матур тәбрикләү хаты үзенең алтын юбилейын билгеләп үтүче Роза апа Канафиевага юлланыр. Туган көннәр котлы булсын. Елмаеп, көлеп яшә, якыннарыңның күңел назын тоеп, яшә бәхеттә генә. Азнакай шәһәрендә яшәүче кадерле кодагыебыз, әниебез Канафиева Роза Рубис кызының 16 ноябрьдә гомер бәйрәме туган көне. Аны 50 яшьлек юбилее белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Киң күңелле, ачык йөзле кодагыебызга ныклы сәламәтлек, куанычлы озын гомер, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр теләп калабыз. Киләчәктә дә Илдар кодабыз белән исәнлектә, саулыкта, муллыкта, тигезлектә балаларның күңел җылысын тоеп, оныгыбыз Артурның уңышларына сөенеп, алга таба да шатлыкта, куанычта, бәхеттә генә яшәргә насыйп булсын. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Иң изге теләкләр белән хөрмәт итеп һәм яратып Гөлсинә Файраз, Марсель, Эльвира, Артур диелде әлеге матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Роза апа, матур бәйрәмегез котлы булсын. Якын кешеләр сезне бүгенгедәй сөендереп кенә торсын. Еллар үткәч тә мин бәхетле дип сөенеп, куанып яшәүләр язсын.
беле утка керен агып китем суларга bir kuşak şeşkeler tutup çıgam kiler yollarga rozalardan o gülleme suyu her bir taşında sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda rozalardan o gülleme suyu her bir taşında sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda nazlı güllemeler sina ulu hürmetim turmuşumunu güller itken sin minem mehebbetim rozalardan o gülleme suyu her bir taşında sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda rozalardan o gülleme suyu her bir taşında sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda varsın da gözüme bir karasan var nerseden artık görüp min bitsini yaratan rozalardan o gülleme suyu her bir tacında sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda rozalardan o gülleme suyu her bir taşında sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda sina diyen nazlı kisler şeşek atkan canımda şeşek atkan canımda Алдағы матур құтлау Марат абый Васиковқа юлланыр. Біз туғаннар, бізні жаннар түгел қаннар тартып бәйлі өзіне. Туғанлықны сақлап, хақын хақлап, атлық бірге тұрмыш өріне. Мұннан 45 ел элек Мәсуд ауылында Мирғасим һәм Тәслимә Васиковлар гаиләсендә беренче бала булып, минем абыйым Васиков Марат Мирғасим улы дөньяга аваз сала. Мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, Алабуга дәүләт педагогия институтына укырга керә ул. Институттан соң хезмәт юлы Азнакай шәһәре администрациясендә башлана. Аннан икенче югары белемне Саратов дәүләт хезмәткәрләре академиясендә ала. 1998 елда гомерлек пары Руфия белән тормыш корып, бүгенге көндә 2 бала, Регина һәм Малик үстерәләр. Марат абый миңа тормышта һәр вакыт үрнәк булып, студент тормышында терәк булып, төн йокламыйча миңа диплом өчен язышкан абый бит. Әти-әни эшендә төп терәк бит син. Абый, сине 45 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Марат абый, синең төсле кешеләр сирәк була. Авыр чакта синең төсле кешеләр кирәк була. Синең төсле кешеләр ул безгә гел үрнәк була. Иң кыен, авыр чакларда таяныч терәк була. Һәр эшне кыйып куясың, синең алтын кулларың, кай җирләрдә йөресәң дә, уңсын синең юлларың, күрсәткән яхшылыкларың изгелек булып кайтсын. Тәнеңә Ходай сәламәтлек бирсен, бәхет, шатлык
озата барсыннар. Язмышлар да сиңа гел яхшылык, гел уңышлар гына язсыннар. Уңганнарны Ходай күрә, жан биргәнгә юн бирә, барлыкның кадерен белеп, яшик абыем бергә. Иң изге теләкләр белән Гөлшат, киявың Фәрит һәм апайларың Азамат, Айбулат, әтиең Иргасим, әниең Тәслимә дә шушы теләкләргә кушылалар дигелде әлеге матур котлау хатында. Чыннан да, туганлык арасына салкын җирләр үтеп кермәсен иде. Туганлыкның хакын хаклап, әти-әниләрне һәр вакыт шатландырып, бергәлекнең, бердәмлекнең кадерен белеп, алдагы елларда да куанып кына яшәүләр язсын сезгә. Туган көнегез котлы булсын. Шағымнан яқланып, абыйлы болып өсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, қышның бураннарында, оянырлы абыйым бар, ышанычлы абыйым бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар аттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең, гомерләре озын булсын, әти-әниле, абыйлы, бәхетле гаилә безнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып, абыйынлы булып. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Туган көннәр, матур бәйрәмнәр алда да кабатланып, сезгә бары тик сөенечле мизгелләр генә бүләк итсен. Бүгенгә исә булган тормышның, барлыкның кадерен белеп, шөкер дип яшәүләр язсын иде һәр барчабызга да. Исән-имин булыгыз.
Безнең бу Хаят магазины ачылуга 9 ел вакыт үтеп китте. 1911 елны 1 сентябрь көнне шушы магазинны ачып җибәргән идек. Безгә инде магазинны ачуда ярдәм иттеләр Җиһангир ва Фәндәри апалар. Һәм безгә юл күрсәтүчеләр Шакиров Рөстәмнәр. Алар инде әйттеләр безгә хәләл продукцияга өстенлек бирегез дип инде. Һәм без уйлаштык та, чыннан да Азнакаебызда хәләл продукция сату бик әз. Шушы юл буенча китүгә зарланмыйбыз. Чынлап та безнең Азнакай халкы безнең саткан продукцияны ярата. Безнең кибетебезгә яратып йөриләр. Молодцы. Дөрес итеп обслуживать-тәләр, бик ягымлы, товарлары әйбәт, свежий була, крәсегә килеп тора. Без инде бу магазинга алып киләбез үзебезнең авылда ире җитештерелгән продукцияны. Ул безнең сөт өсте, ремчек, катык, менә шушы продукцияларны безнең бик яратып көтеп алалар инде. Бер бузылган әйберләре булмый, гел сораган әйберләреңне алып кайталар. Молодцы, кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда, малларыбызда бик күп сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шушы сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү. Biz менә шушы девиз буенча эшлибез инде. Көн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шашында кереп, әйберләрне алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз, рәхим итегез. Безнең Хаят кибетендә ул урнашкан Азнакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы Хаят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов, стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр «Гагаринский», 2-й этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Cherry Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Cherry и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто», рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхудинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67.
Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания Колор. От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99 006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.